достар! Эфирда лайклы хит тапшыруы һәм бүген үзен тәүге тапкыр алып баручы ролендә сынаучы мин, Альбина Кармышева. Быелдан лайклы хитта катнашучылар өчен тавыш бирү кагыйдәләре үзгәрде. Хәзер яраткан җырыгыз өчен тавыш бирү өчен 5544 кыска номерына SMS юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат Мәйдан ТВ сайтында. Рафис Калимуллин төшенә операция ясаткан. Бик куркыныч булыр дип уйлаган идем. Шөкер, бар да җиңел, уңышлы узды. Бер-ике көн ял иттем дә, кабат эшкә тотындым. Тамашачым мине концертлар белән көтә. Авырып ятарга ярамый диде Рафис. Карашыңны миннән яшеріпләр нигә, яннарымнан үтеп китәсең. Онытылып кайнар кочагыңа кереп, киләсине килә үбәсе. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Көттермәле бер көттермә. Хисләр ташый тагын, йөрәгемдә ялкын. Сүндермә син аны, сүндермә. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Күзләреңнән күрәм, яратасың сизәм, барын сөйли гашык күзләрең. Көткәнеңне беләм, әйтче әле иркәм, яратам дип сөю сүзләрен. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Зәринә Хәсәншина шәһәр белән авыл арасы клибын төшергән көнне төнге 3-тә торып әзерләнгән. Иртәнге сәгать 7-дә авылга кайтып төшергә тиеш идек. Әмма видеограф соңга калу сәбәпле съемка соңрак башланды. Шулай да өлгердек. Җәйнең иң кызу көннәре иде ул. Әле дә ярый җитештек, чөнки икенче көнне кыйып яңгыр яуды, диде Зәринә.
Якыннарга илтеп салачагым, мин яшәгән утлы гомерләрнең юлларында түгелеп калачагым. Юлларында түгелеп калачагым. Юлларында түгелеп калачагым. Балачагым, гомер буе сата барачагым, картлыгымда ишек кагачагым, ләйсән булып җанга тамачагым. Ләйсән булып җанга тамачагым. Ләйсән булып җанга тамачагым. Йөгереп йөри балачагым, көннәремнең агы карасында, безнең җаннар гомер буе юлда, шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Йөгереп йөри балачагым. Хит парадны Ринат Каюмовның «Сыңладым микәнни» җыры дәвам итә. Ринат үзе Мәскәүдә яши. Казанга сирәк кайта. Бер кайтуда бөтен эшләремне эшләп китәм. Мәсәлән, соңгы тапкыр кайтканда Мәйдан каналы белән бер җыр яздырдык. Аны тамашачылар зәңгәр экраннарда күрә алачак, диде Ринат. Саңладым микәнни, сыналдым микәнни, юк урын җаныма бер кайда. Кайларда син хәзер, мин күптән мин әзер, күңелең кушканны тыңларга. Сыңладым микәнни, сыңардым микәнни, кайлардан эзләргә үзеңне. Яратам деймәдем, яңса да йөрәгем, соң булса да әйтим сүземне. Сыңладым микәнни, югалдың микәнни, гомергә син мине калдырып. Нишекләр яшәрмен, тамырлар яшьләре, яңагым тәнемне яндырып. Сыңладым микәнни, сыңардым микәнни, кайлардан эзләргә үзеңне. Яратам деймәдем, яңса да йөрәгем, соң булса да әйтим сүземне.
Сүзләрем җиталмый, күкләрнең читендә югала. Гафу ит син мине, син үзең килмирен, оныткан икән дип уйлама. Соңладым микәнни, соңлардым микәнни, кайлардан эзләргә үзеңне. Яратам димәдем, янса да йөрәгем, сан булса да әйтим сүземне. Соңладым микәнни, соңлардым микәнни, кайлардан эзләргә үзеңне. Яратам димәдем, янса да йөрәгем, сан булса да әйтим сүземне. Яратам димәдем, янса да йөрәгем, сан булса да әйтим сүземне. Сан булса да әйтим сүземне. Дусларым, лайклы хитта минем башкарудагы теләкләрем сезгә җыры да катнаша. Бу җырым өчен тавыш биргән һәм бирәчәк һәр кемгә дә зур рәхмәтемне белдерәм. Җырымдагычы саулыгыгыз нык, эшләрегез уң, юлыгыз якты, көннәрегез кояшлы булсын. Килдем әле сезнең янга, әйтер сүзем булганга. Матур якты уйларымнан, күңел ташып тулганга. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Сугышлар булмасын җирдә, балалар шат булсыннар. Дус туган якыннар безне сөендереп торсыннар. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Бик кадерле булып кына матур тормышта яшик. Бергә булып, бердәм булып, җиргә шатлык теләшик. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез.
Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез. Тыйып шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Тыйып шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Җырлап торсын күңелебез. Лайклы хит кунагы эстраданың талантлы җырчысы Айгөл Закирҗанова. Сәлам, Айгөл, хәлләр ничек? Исәнмесез, Альбина? Хәлләр Аллага шөкер. Айгөл, синең сәхнәгә чыгуыңа ничә ел инде? Бу һөнәрне сайлавыңа үкенгән чакларың булмадымы? Иҗатымны башлап җибәргәнгә быел 14 ел тула инде, Алла боерса. Үкенгәнем булмады. Минем сайлаган һөнәрем дисәм дә була. Айгөл, синең музыкаль белемең бармы? Әйе, бар музыкаль белемем. Мин Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка көллиятен тәмамладым. Әгәр зур мөмкинлекләрең булса, нинди зур хыялыңны тормышка ашырыр идең? Кечкенә чагымнан ук зур хыялым артист, җырчы булу иде. Менә шул мөмкинчелекләр килеп чыккач, җырчы хыялымны тормышка ашырып, әкрен-әкрен генә атлап барам. Димәк, синең хыялың тормышка ашкан. Шулай дисәм дә була. Тәнкыйть ишетергә туры киләме? Аны кабул итә беләсеңме? Тәнкыйть сүзләре бик еш ишетергә туры килә. Элегрәк мин тәнкыйтьне кабул итә алмый идем. Утырып елаган чакларым да була иде. Хәзер инде күңелемә ниндидер тынычлык алдым. Шулай булырга тиеш дип кабул итәм. Айгөл, әгәр дә президент белән аралашырга туры килсә, аңа нинди сорау бирер идең? Нинди музыкага күбрәк өстенлек бирәсез дип сорар идем. Хәзерге Айгөл кечкенә Айгөлгә нинди киңәш бирер иде? Әти-әнием әйтүенә караганда, мин кечкенә чагымда телевизор каршында күбрәк утырырга яратканмын икән. Хәзер менә үземнән кечкенә Айгөлдән сорар идем. Нигә күп телевизор карап күзләреңне бетердең дип? Чөнки минем күз күремем начар. Айгөл, сине җырлатмыйча җибәрмибез. Синнән бер матур җыр. Яшелегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем. Яшелегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем. Афәрин. Әңгәмәң өчен зур рәхмәт, Айгөл. Киләсе очрашуларга кадәр. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Без хәзер клипка күчәбез. Айлы кишләр самим хисләре барысы калган. Кабатланмый кире кайтмый юл югалган. Чәчәк сыман матур булган яшьлек гомере. Сагынырлык юксынырлык хатирәләрне. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем. Ошар хыялы булган көчле теләк, моңлы булган җырлы булган минем йөрәк. Уйлары булган, юллары булган, сайланылган. Киләчәккә яшьлегемнән юл салынган. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем.
ötken izlerim Yaşligimden endeştim Köngülümden sileştim Kaytar idim bir mizgilge Tabı ötken izlerim Kaytar idim bir mizgilge Tabı ötken izlerim Арсланның Урсал тау жырына төшерелгән клибын хәтерлисезме, дуслар? Әлеге клип Кукмарада төшерелгән икән. Башта ак күлмәк киеп, көн яктысында төшәргә тиеш идем. Әмма съемкалар белән маугып, кояш байганын сизми калганбыз. Режиссер инеш янына алып төште дә машина утларын яндырды. Һәм мин ак күлмәк белән ялан тәпи су янында төштем, диде Арсланы. Yarat yürek, yaratırga girek Yaratusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga girek Yollarda şeyirek seferge Yarat yürek, yaratırga girek Yaratusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga girek Yollarda şeyirek seferge Yarat yürek müdür emmetullu Jır sarılsın nefis kıllarga Gige salayım yeşillik yıllarımını Kukregimde sağışmın barda Yarat yürek, yaratırga girek Yaratusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga girek Yollarda şeyirek sefergen Duygançı bir kukrep titrep kalayım Kukrevlerden yürek uğrıkma Yaktı uy hislerim ağa Oktarılıp yağar bulutta Yarat yürek, yaratırga girek Yaratusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga girek Yollarda şeyirek seferge Yarat yürek, yaratırga girek Yaratusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga girek Yollarda şeyirek seferge Yarat yürek, yaratırga girek Yaratusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga girek Yollarda şeyirek seferge Yarat yürek, yaratırga girek Yaratusuz nişik yaşargen Yarat yürek, yaratırga girek
Студиябызда Петербург кунагы җырчы Альбина Ишмурзина. Сәлам, Альбина. Сине Казанда күребезгә шатбыз. Исәнмесез. Чакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Нинди җилләр сине Петербургка ташлады? Тумышың белән кайсы як кызы син? Тумышым белән мин Әлмәттән, Әлмәт кызы. 2003 елда Санкт-Петербургка укырга килдем. Беренче белемем буенча мин икътисадчы. Шунда ук 2004 елдан башлап татар телен укыта башладым. Татар мәктәбендә эшләдем. Һәм аннары шунда 2007 елда Киевгә чыктым һәм шунда калдым. Шунда яшим. Петербургта һава торышы ничек? Безнекеннән аерыламы? Әлбәттә аерыла. Санкт-Петербургта күбрәк дымлылык бар һәм шуңа күрә бездә бераз җылырак дип әйтергә дә мөмкин. Әмма салкын чакта бездә бик кырыс салкын. Белүемчә, син Казанга имтиханнар тапшырырга кайттың. Кайда укыйсың, Альбина? Әйе, мин Казан дәүләт мәдәният институтында укыйм, магистратурада беренче курста. Петербургта татар концертлары үткәреләме? Үзең катнашканың бармы? Әйе, әлбәттә, татар эстрада артистлары Санкт-Петербургка үзләренең концертлары белән киләләр ел сайын. Мин үзем 2004, 2005, 2006 елларда шул концертларда катнашканым булды минем. Ләкин 2017 елдан бирле елына бер тапкыр Санкт-Петербургта үз иҗади кичәләремне үткәрәм. Альбина, син Киевдә, балаларыгыз бармы? Ничә яшь? Әйе, мин Киевдә 2 балам бар. Олы балам минем улым, Сабур исемле, аңа 11 яшь, һәм кечкенә кызым бар, аңа 8 яшь тиздән булачак. Алар җырлыйлармы? Җырлыйлар, ләкин сәхнәгә бик омтылмыйлар. Нинди гамәлне кеше гомерендә бер тапкыр булса да эшләргә тиеш? Минемчә, кеше гомерендә бер тапкыр булса да чынлап яратырга тиеш. Яратылырга түгел, ә үзе яратырга тиеш. Әйе, Альбина, килешәм синең белән. Тамашачыларга Петербург күчтәнәше музыкаль бүләк ясый әле. Җырла әле. Нева буе ак төннәр, безнеке тәшәп көннәр, күперләр һәм утраулар, елгалар һәм каналлар. Санкт-Петербургка рәхим итегез. Рәхмәт, Альбина. Афәрин. Казанга ешрак кайтуыңны теләп сау булашабыз. Исән мин бул. Әлбәттә килермен. Минем өчен тавыш бирегез. Сау булыгыз. Янмагачта, көймәгәчтә, ул ялкын буламыни. Мәхәббәт дигән
Ефремова үз гомерендә барлыгы 7 клип төшергән. Әле ул башы гына, киләчәктә күп санлы җырлар, клиплар булачак. Клипның төшерү урыны мөһим түгел, ә иң мөһиме сюжеты тамашачы күңеленә үтеп керергә тиеш, диде Татьяна Ефремова. Ә хәзер Иделләре клибына күчәбез. Жыр башлаулары қиын, жырлагыз, дуслар, жырлагыз, күңелле үтсен ойын. Басқышны сырлатқанчы, өзім шығып жырлыйм әлі кішіні жырлатқанчы. Иделләре, иделләре, иделләре гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Иделләре, иделләре, иделләре гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Иделләре, иделләре, иделләре гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Иделләре, иделләре, иделләре гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Син меней, иделләре, иделләре, иделләре гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Иделләре, иделләре, иделләре гүлләре, сізде болса шешкелері, бізде аның гүлләре. Гөлназ Сираева Тукай районы Күскәй авылында яшәүче әтисе янына кайтып килгән. Әтигә 73 яшь. Авылдагы йортта үзе генә яши. Мин кайтышка мунча ягып куйган иде. Әти мине һәр вакыт хуш исле, тәмле чәйләр белән көтеп ала. Аның янына аена 1-2 тапкыр кайтырга тырышам, диде Гөлназ. Яратсаң ярсып тибә, ике йөрәккә бер кояш, бәхет нурларын сибә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син,
Сен дейіп келдім жерге Бермәм сені бір кімге де Бақытлы біз тек бірге Бақыт ол мен, бақыт ол сен Бақыт біз бірге болса Бақыт ол мен, бақыт ол сен Бақыт біздің бірге шақ Бақыт ол мен, бақыт ол сен Бақыт біз бірге болса Бақыт ол мен, бақыт ол сен Бақыт біздің бірге шақ Бақыт ол мен, бақыт ол сен Бақыт біздің бірге шақ Бақыт біздің бірге шақ Динара Сәетбатталова хыялындагы клип турында да сөйләде. Беренчедән, мотоциклда йөрергә өйрәнәсем, икенчедән, мотоцикллар белән клип төшерәсем килә. Ул клип динамикалы, шәп булырга һәм аны караган саен карысы килергә тиеш, диде Динара. Хыялыңның чынга ашуын телибез, Динара. Yılama sen balam men ketkeştin Sağışlarga salma özüngini Yazmış şulay gümür yazgan iken Sabır et seni bul düzümüle Yılama sen balam men ketkeştin Yazmışlarını bir korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye oylama Yılama seni balam men ketkeştin Yazmışlarını bir korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye oylama Yılama sen balam men ketkeştin Ağır bulur sen asığılma Sen de men adıga okup dursan Menim haller yaxşı bulurla Ertan ertükler özüne kelip Jiller bulup teres qoğırman Balalarım sağ selametdir Men canıma dava tabırman Yılama sen balam sabır bul sen Durmuşunu kora alga bar Yanaşanda senin tuğanların Segen yarın bulur sen apar Min köklerden sen baqıt dile Düşlerine kelip girirmen Ağırlıklar sen tidirmişe Yanaşanda saklap yürürmen Min köklerden sen baqıt dile Düşlerine kelip girirmen Ağırlıklar sen tidirmişe Yanaşanda saklap yürürmen Ağırlıklar sen tidirmişe Yanaşanda saklap yürürmen
Тамашачыларны үзең белән таныштыр әле, Илфир. Кайсы як егете син? Мен үзем тумышым белән Мамалаш районы Төбеньяк авылыннан бүгенге көндә яшим Казанда. Эстрадада күптәннән эшлисеңме? Кайсы артистлар белән эшләргә туры килә? Эстрадада эшлим 2012 елдан бирле. Артистларга килгәндә инде күп кенә артистлар белән эшләргә туры килде. Соңгы вакытта Зөлфирә Алмаз Мирзаевлар белән иҗат иттем. Димәк, син иҗатта кайныйсың. Ничә яшьтән баянда уйный башладың? 5-6 яшь дип хәтерлим инде. Уйный башладым инде мен гармонда. Хәзер вакытта төрле инструментларда уйныйм. Һәм баянда, башкаларда да инде. Башкалар тальян, Тальян бар, гармон бар, хромка бар, Кичкенә. гитара бар, синтезатор бар, күп инде алар. Рәхмәт. Син оста, димәк, музыкант. Баянчы гына түгел. Оста дип тә әйтмәсем, әз генә Аллаһ Тәгаләдән бирелгән җыр ягыннан да, музыкаль инструментларда да уйнарга да шундый талант бар инде. Афәрин. Ни өчен баян, башка уен коралы түгел? Мин, мәсәлән, гитарада уйныйм. Баянда түгел. Син нигә баянны сайладың? Минем иң беренче остазым әтием. Ул мине гармонда уйнарга өйрәтте. Аннары инде яхшырак уйный башлагач, зур гармонга уйныйсы килде инде минем баянда да өйрәнәсем килде. Анда өйрәтте ул мине. Мин инде хәзерге көндә башка инструментларда да уйныйм. Гитарада да уйныйм, синтезаторда да уйныйм. Әле тальян гармон бар, үзебезнең хромка бар инде. Әмма ләкин баян сиңа якынрак. Баян якынрак, ая.